Татьяна Семочкина туган инспекциясына 15 ел дәвамында тугры калган. Шушы вакыт ичендә хезмәттәшләрем белән туганлашып биттек ди ул. Алар белән һәр яңа очрашу күптән көтелгән бәйрәмгә тиң. Работала в отделе выездных проверок. Күчмә тикшерүләр бүлегендә эшләдем. Эшебез авыр булды. Шулай да biz аны теләп башкардык. Коллективыбыз тату булды, бергәләп эшләдек. Безне шулай очраштырган өчен җитәкчелеккә зур рәхмәт. Әлеге хезмәтне булдырган һәм система формалашуның башында торганнарга район җитәкчелеге һәм чара кунакларыннан рәхмәт сүзләре яңгырый. Велика ваша заслуга в обеспечении бюджета для исполнения всех этих программ, которые работают на территории нашей республики. Межрайонная инспекция федерального госслужбы. Безнең районара инспекциягә 7 район керә. Шулар арасында Нурлат районы өстенлекле санала. Биредә хезмәткәрләр чын һөнәрмәннәр. Аларга кешеләр белән эшләргә туры килә, шуңа да эшчәнлекләренә зур бәя бирә алам. Здесь работает. Тайсыр оешуының 100 еллыгы истәлек билгесен район башлыгы һәм инспекция җитәкчелеге мактау кәгазьләре һәм рәхмәт хатларын алучылар арасында Рәмзия Саттарова да бар. Инспекция җитәкчесе урынбасары булып эшләгән ханым тагы бер истәлекле дата турында искә төшерде. В то же время оно так интересно совпадает с 240-летием создания государственной экспедиции со времен Екатерины II. Если кто-то не знает, вот немножко истории я заглянула. Бәйрәм уңаеннан ведомство хезмәткәрләрен районның үзешчән артистлары да кутлады.